Дөрес укы. Белә алмый. Белә алмыйм. Ат ник көлә? Авылга әбиләренә кунакка кайткан Ирек. Привет, конь! Дип исәнләшкән Җирән кашканы күреп. Җирән кашка башын чайкап, Михахахай! Дип көлгән. Зачем көлә ул? Дип Ирек сораган әбисеннән. Әбисе хәйләкәр генә елмаеп болай дигән, Үз телен оныткан диеп көләдер бәбкәм синнән. Шамил Маннап язган. Яңа сүзләр, җирән кашка, рыжий конь. С белой звездочкой на лбу. Син нинди телдә сөйләшә белергә тиеш? Мин туган телемдә сөйләшә белергә тиеш. На каком языке ты должен уметь разговаривать? Я должен уметь разговаривать на родном языке. Ирек көлә сүзен ничек әйтә? Ирек көлә сүзен көлә дип әйтә.